булса булсын, тик мин язда шигырь язмыйм. Яз дим. Әмма әмерләрдән өстен бу халәтне узмыйм. Язмыйм, ләкин күңелемдә шигъри юллар берләнә. Язда юкса, алар тиеш ак кагазга түгелергә сүзләр. Чөнки язда хисләр, яладисләр, тик мин язда шигырь язмыйм. Язам бары сүзләр. Бәлки гади хәрефләргә заман әле түзәр. Biz milli мәдәниятебезнең мәккәсе булган Арча төбәгендә. Биредә бөек Тукайыбыз авыз салган әдәбиятыбызның җәүһәрләре булган Гомәр Бәширов, Мәхмүд Галәү, Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәгдиев һәм башкалар дөньяга килгән. Әдәбиятыбызда яңа исемнәр дә биредә тумыйча кайда тусын. Яңа исем иҗат лабораториясе кысаларындагы чираттагы фатирнигыбыз биредә узачак. Тирә-юньдә булган гаделсезлекләр белән килешмәгән вакытта, нәрсәгәдер яки кемгәдер сокланганда, гомумән шигырь көтмәгәндә туа. Илһам ул аңлатып бетереп булмый торган ниндидер көч, кай вакыт көчсезлектә. Әлбәттә, Арча ягында безнең бик күп татар әдәбиятына үзенең күркәм шәхесләрен биргән бик язучыларыбыз, әдипләребез туган. Шуннан да бәлки Арча ягы суы бик шифалыдыр. Җанга якын синең һәрбер таңың. Саф һавалары, калын урманнарың, күлмәк кигән зифа каеннарың, багдырдай торган киләләрең. Туган ягым, бурмаланып аккан елгаларың, буйларында үскән бүдре таулар. Анда кунган сандуга шырылын, һәрбер кеше калып хайран калган. Тау астыннан көмеш күзе белән җирне тишеп чыккан чишмәләре, чилтәп аккан саф сулары белән дәртләндерә безнең йөрәкләрне. Туган ягым, буыннарың хәтфә җәйгән кебек, ак, кызыл, ал чәчәкләргә күмелеп, яланаяк йөгереп иркәләрен көмеш тамчыларында күмелеп. Синең җирдә үскән кешеләре дә якын күңелемә. Горурланып сөйләп Тукайларым, җәлилләрем тарих киңлегендә. Туган ягым, мин бәхетле бала. Синдә яшәвемә мин куанам. Табигатьнең киңлегендә күкрәгемне тутырып сулыйм. Илһамны булай гына табып булмый. Ул үзеннән-үзе, йөрәктән, күңел түреннән килеп чыга, чәчәк ата. Аның үзе вакыты юк. Күңелгә килә дә, тотынырга да. Алайса онытыла. Алайса бары шундый шагыйрьләр тора-бара бөтен булган фикерләрен туплап йөриләр, аннан соңына язарга утыралар. Ә минем алай түгел. Минем башка килә икән, миңа утырырга, язарга кирәк. Бүгенге яшьләр, алар талантлы, аларның мөмкинлекләре күп. Тырышсалар, барысына да җитешә торган. Иҗади яшьләргә тырышлык та, талантның булуы да бүгенге көндә мөһим. Siyem üzülüm, lakin barıp kışa almayım seni. Şuna izgelene kungelim. Siyem seni güne canım. Siyem üzülüm, lakin barıp kışa almayım seni. Şuna izgelene kungelim, izgelene benim kungelim. Бүгінгі яшьләрне күпләр кыска хәтерле диләр. Әмма мин алай димәс идем. Алар китап укыйлар, иҗатка тартылалар, үз сүзләрен мөстәкыйль итеп әйтә беләләр. Арча төбәге ул элек-электән җыр-моңга һәм гомумән иҗатка тартылган шәхесләрне тудырган район. Шунлыктан мин әле дә бу процесс туктый дип әйтә алмыйм. Чөнки аның әйтәләр бит, суы шундыйдыр дип. Шагыйрәләр алар туып торсыннар. Гомумән Тукайга тиңдәш булсыннар. Аның юлыннан барсыннар.
һәм татар әдәбиятын үстереп яшәсеннәр. Тибрәлер, тибрәлмәс, каләмем сулкыл дип булында. Бу яки буында кан гайре сүз ага. Сүз ага күкләрдән ишелеп, моң булып ишетелеп, ягыла дәфтәргә. Югалам хисләрдә. Нишләргә? Бу чакта нишләргә? Язарга, әйтергә, йөрәкләр түренә үтәргә сүз микән асылым. Әверелдем мин үземдә сүзгә, сүзләргә. Син белеп тор, табу сулын һәм эзлә, бер мәлнәгәрдә жуелган күп булса эзләр дә, мин качармын кирип сүзләргә. Мин калырмын турып сүзләрдә. Бунда кан түгел, сүз ага. Кышлардан соң язлар көткән чакта бүгенге көнгә туры килә бу. Күзләр килеп тәрәзәңне какса, күңелләрдән ниләр көтеп тора. Яшьләр саркый, яңгыр яуган. Кышлардан соң язлар килер чакта, көзге көннәр били табигатьне. Җылы өмет иткән һәр мизгелдә шыксыз салкын инде буш йөрәкне. Кышлардан соң язлар көтте күңел. Җылы өмет итте һәр карашта. Язгы күзләр белән яшьләр саркый. Ачы җилләр айкый һәр тарафта. Birinci чиратта иҗат минем өчен ул бушану, үз-үземне яңа яктан ачу. Шуңа күрә дә мин иҗатсыз яши алмам дип уйлыйм. Мин үземне белгәннән бирле кечкенә чактан шигырьләр сөйләп йөргәнемне беләм. Иҗат итә башладым 15-16 яшьтән. Илһамны каян алырга дигән сорауга минем беркайчан да төгәл җавап биргәнем юк. Мин күбрәк илһамны кешеләрдән алам, алар белән сөйләшүләрдән алам. Үтеп киткән кешеләрдән, тавышлардан һәм дөньяның үзеннән. Мин гашыйкмын синең зәңгәр күзләреңә. Мин бәхетле, балкыганда шат булмаю, сине көлеш, нурлы йөзләреңә. Мин тулысы белән кабул итәм сине. Яратуым белән алам сагышны, мәхәббәтем белән төзәтәмен йөрәктәге тирән ялгышны. Мин ышанам сиңа һәм хыяллар төзим. Киләчәк матур, балкышлы, үкенелеп түгел, һич үкенмим. Бәйләгәнгә синең белән язмышны.